Кеше гомеренең иң авыр мизгелләреннән берсе газиз әниеңне югалту. Бу турыда күпме генә уйламаска тырышсак та, без дә язмыштан уза алмадык. Көтмәгәндә, өстебезгә ишелеп төшкән кайгының авырлыгын берни белән чагыштырып та, берничек җиңеләйтеп тә була торган түгел. Иске Кулатка эшчеләр поселогында дөньяга килеп, бар гомерен Масеевка авылында үткәргән Кузахметова Расимә Билал кызының вафат булуына бүген 17 октябрь көнне 1 ел тулды. Дип яза башлаганнар хәтер хатын кызлары Руфия, Гөлнара, улы Илмир гаиләләре белән. Әниебез һәр кеше белән уртак тел таба ала торган, ачык һәм ихлас күңелле, искиткеч юмарт, сабыр, акыллы хатын иде. Ул авыраган вакытта шалтыратып, яки килеп хәл белешкән кешеләрнең исәбе юк. Үзеңнең ялгыз түгеллегеңне, кешеләргә кирәклегеңне тою барыбызга да бик мөһим. Әнинең кәефен күтәргән, гомерен аз гына булса да озайтканыгыз өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез үзегезгә, кадерлеләребез. Соңгы юлга озатырга килгән, безнең кайгыны уртаклашырга теләгән, матди һәм рухи ярдәм күрсәткән һәр кешегә аерым-аерым ихлас рәхмәтебезне җиткерәбез. Дуслар, сыйныфташлар, авылдашлар, күршеләр, туганнарыбыз, җитәкчеләр һәм хезмәттәшләребезнең янәшәдә булуларына әни дә безнең шикелле үк шатлангандыр. Чөнки ул гомере буе кешеләр арасында булды. 10нчы сыйныфны тәмамлап, Масеевка авылына башлангыч сыйныф укытучысы иттереп җибәрелә. Тырышлык куеп, ихлас мәхәббәт белән хезмәтен башкарды. Кешеләрне яратты, аңа тартылдылар, киңәшкә киләләр иде. 1963 елны булачак тормыш иптәше Газизә тиебезне очратып, матур гаиләләрен корганнар. Икесе дә укытучы буларак алар бер-берсе өчен терәк һәм таяныч, олы маяк, үрнәк өлгеләре булып, олы мәхәббәттә безне, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Читтән торып Мәләкәс шәһәрендә педагогия көллиятен бетереп, ул олы хәрефтән укытучы исемен гомере буе яклады. Шуңа да укучылары аңа гел рәхмәт укып, олыгаеп җиткәч тә килеп, хәлләрен белделәр. Әтиебез вафат булгач, без аны үзебез янына Кулаткага алдык. Әмма кызганычка каршы, ковид авыруы безнең фәрештәбезнең гомерен кисте. Тиз сулды ул, җаныкаем, күзләрен мәңгелеккә йомды. Яман шир белән көрәшкәндә дә балаларым дип, оныкларым дип янды. Булышып калыйм, сүзләремне әйтеп, киңәшләремне биреп калыйм дип типте аның йөрәге. Ничек кенә авыр булмасын, нинди генә сызланулар тоймасын, иткән тавышын да чыгармады ул. Сабыр иде. Соңгы минутларында да балаларым, оныкларым, матур торыгыз дип елады. Гомере буе ризык әзерләгән, юган, җыйган, 3 бала үстергән, төп йорт тоткасы булган гап-гади, бер хатын җеназасына килгән искиткеч халык ташкыны әнинең гади, ләкин искиткеч игелекле һәм кешелекле булуын раслады. Әнинең тиңдәшсез киңәшләре, төшенкелек белмәс оптимистик рухы, кылган хәер фатихасы безгә көч бирсен. Әнинең якты истәлегенә тап төшерерлек гамәлләр кылмыйча, аларның дугачылары булып яшәргә Худайдан сабырлык сорыйбыз. Көннәр узган сайын әниләрнең юклыгы йөрәкне катырак тырный. Аларны бер кайчан да күрмәячәкне аңлау күңелне телә, җан тынычлыгын ала. Елмаеп килеп керер кебек тоела, ә хәзер ул тойгыда югалып бара. Я Раббым, сабырлык бир, җаннарыбызга тынычлык, тәннәребезгә сихәтлек истә. Киткәннәрне онытмыйча, исәннәрнең кадерен белеп яшик. Кадерле әнием, җиргә кадәр иелеп, баш иябез без синең алдыңда. Сиңа әниебез, безгә гомер биргәнең өчен, ана назы, ана тәрбиясе тойганыбыз өчен, мең рәхмәтләр сиңа. Авыр туфрагың җиңел, караңгы гүрләрең якты булсын. Дөньялыкта күрмәгән рәхәтлекләрне күреп, тыныч йокла, кадерлебез безнең. Әйе, тормышта шулай язылган инде. Кемнәрдер китә, кемнәрдер килә. Балалар безне озатсын инде. Безгә балаларны озатырга язмасын. Тик кадерле кешеләрне озату бик авыр шул. Кадерле әнине озату бигрәк тә авыр. Тыныч йокла, кадерле әниебез, тыныч була күрсен каберең. Хуш, әнием, инде мәңгелеккә айырылды безнең аралар.
Izgelenip köpme yılasak da körüşürge yok şol şaralar. Hallerimni sina seylep durmam, sen biteni barısın bilesin. Biz şatlansak, küleş, ebrışılsak, mıngsu bulup tişke kiresin. Belki janlar eyge qaytalardır, her atnanın jımga kişinde. Biriksigine dığa kılmasmı deyip iske alıp minim işinde. Kay vakitta hiçbir ayıra almayım. Elle isen, elle ölgensin. Ağır şakta isen kişi kibik tişke kirip kingeş biresin. Merhumemiz Rasime Bilal kızının yatar orını Gülbakşa, kiresi orını cennet bulsun. Aldağı jır anın isteligine dığa bulup yangırasın. Dağ aldından ülenlerge şık düşken, sen gitgenge indin işe yıl ötken. Senin canın mina kökten karıdır, benim barlık adımın arını sanıydır. Uramlarda, yurtlarda şul hamanda, şuluk kıyaş, şuluk kışlar havada. Ağılalar, ak bulutlar şuk jilden. Tek eniyin seni gine yok bu jirden. Ağılalar, ak bulutlar şuk jilden. Tek eniyin seni gine yok bu jirden. Salkın tünler, ağılalar su kebik. Kökler büyük, bulutlarda bik biyek. Her gün sayın düşlerime giresin. Şu köklerde sen barısın bilesin. Her gün sayın düşlerime giresin. Şul köklerde seni barısın bilesin. Şul köklerde seni barısın bilesin.